Булгандыр. Шуңа күрә мин кереш сүзләр сөйләп тормыйча, аларның ирешкән нәтиҗәләре турында әйтмәкче булып китәм. Гамил Авзал исемендәге укучыларның иҗатын без 3 төркемгә бүлеп үткәрәбез инде берничә ел. Аларның яшьләренә карап. 9-10 яшькә хәтле, 10 яшьтән 13 яшькә хәтле һәм 14 яшьтән 18 яшькә хәтле. Быел караган эшләрдә жюри шундый уңышлы иҗат үрнәкләре күрде. 9 яшькә кадәрле яшь шагыйрьләрнең эшенә без әлбәттә аларның үзләренең мөстәкыйль иҗаты гына түгел, укытучыларның аларга ничек юнәлеш бирүендә күз алдына бәя бирәбез. Чөнки бу яшьтә әле мөстәкыйль иҗат белән шөгыльләнеп булмый. Юнәлешне дөрес биргәндә, алар инде шигърият дөньясының А хәрефен, Б хәрефен аңлый башлыйлар һәм мөстәкыйльлек инде 10, 12, 14, 15 яшьләрдә формалашып бетә торгандыр. Тәҗрибә шуны күрсәтте, безнең Гамил Авзал иҗат фестивалендә алдагы елларда катнашкан яшьләребез, укучыларыбыз инде әйтелгәнчә әдәбият мәйданында үз сүзләрен әйттеләр һәм әйтәчәкләр дә.